Эфирда атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта сәламәтлек кеше бәхетенең нигезе. Кышкы сезонда грипп, салкын тиюдән ничек сакланырга? Гырыф-гадәтләр яшәсә, халык яши. Христиан динендәгеләр 19 гыйнвар Хаҗ-Ману бәйрәменә әзерләнә. Һәр кеше яңа елдан шатлык, бәхет өмет итә. Шәрәфетдиновлар яңа елны мәсәлән гаилә учагын кабызып җибәрүдән башлады. 10 гыйнвар көнне Саба районында беренче булып Илдар Шәрәфетдинов һәм Илмира Хаҗи Әхмәтованың никахы рәсмиләштерелде. Алар 2019 елда язылышкан беренче пар булды. Аклык, сафлык төсе булган ак карлар явып торганда өйләнешкән парларның гаиләләре дә шулай ныклы буладыр кебек тоела. Казан егете Илдар Шәрәфетдиновның һәм Саба районы Урта Саба улы кызы Илмира Хаҗи Әхмәтованың язылышу, никахларын рәсмиләштерү көне дә аеруча истәлекле булды. Чөнки алар районда яңа елда тантаналы төстә язылышкан беренче пар. Илдар Казан шәһәрендә төзелеш өлкәсендә эшли. Ә Илмира Яшел Үзәндә медицина училищесын тәмамлап, хәзерге вакытта Шәмәрдән шифаханәсендә шәфкать туташы булып хезмәт куя. Яшьләр кыз сорау, никах йолаларын бик матур итеп башкарганнар. Илмираның әнисе Рәмзия ханым, без балаларыбыз өчен бик тә шат ди. Кияүбез Казан шәһәрендә яши, төзелеш фирмасында эшли. Әнисе безнең авылны Урта Сабадан чыгышы инде. Үзләре Казанныкы. Казанда торалар. Кызыма бәхет Тауфик инде иң кирәклеге саулык, сәламәтлек, тигез гомер, тигезлектә яшәсеннәр, сау сәламәт сабыйлар тапсыннар инде. Худай Тәгалә сау сәламәт сабыйлар насыйп итсен аларга. Бәхетле тормыш телим инде. Тантаналы теркәүне Саба районы ЗАГС җитәкчесе Алсу Шәйхетдинова үткәрде. Яшьләрне иң матур бәйрәмнәре, истәлекле көннәре белән Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов тәбрикләде, изге теләкләрен җиткерде. Шәрәфетдиновлар гаиләсенең нигезе ныклы булсын иде. Ике якның да әти-әниләре, туганнары һәм дуслары теләсә кайсы вакытта ышанычлы җилкәләрен куярга әзер. Рәмзия белән Рифкат бер ничә сүз әйтим әле, бик рәхәт яшәделәр, бик икесе дә тырыш булу сәбәпле бик тормышлары бик матур. Инде яшьләр дә шушы традиция буенча эшләп яшәсеннәр, елларыбыз имин булсын, күкләребез аяз булсын. Мул тормышта яшәсеннәр. Тантана барышында яшьләр балдаклар алмаштылар, язылышу таныклыгы һәм кадерле кешеләренең хәер фатихаларын алдылар. Шәрәфетдиновлар гаиләсенең нигезе ныклы, барыр юллары киң һәм якты булсын. Республика буенча бу атнада 6000-нан артык көчле респиратор вирус инфекцияләре теркәлгән. Грипп белән авыру очраклары күзәтелмәгән. Авыру йоктыручыларның күпчелеге балалар. Шунысы игътибарны җәлеп итә, авыручыларның берсе дә грипптан прививка ясатмаган булган. Гомумән алганда, бу ел Татарстанда грипптан 1 186 590 улы кеше һәм 584 715 балага прививка ясалган. Безнең Саба районында вазгыять ничек тора? Раилә Галявина сюжетына күз салыйк. Грипп көчле вирус инфекция авыруы кешеләргә җенескә яки яшькә карамастан зарар китерә. Ачык токсикоз, ринит, борынга томау төшү һәм бронхларга зыян китерүче ютәл белән аерылып тора. Дөньядагы һәм илебездәге тәҗрибә күрсәткәнчә, нәкъ менә вакцина профилактика бу авыр чирдән индивидуаль һәм масса күләм саклану чарасы буларак һәркем файдалана алырлык чара булып тора. Теләсә нинди коллективның 80-70%-на вакцинация ясау грипп белән чирләүне аерым очракка калдыра яки чирләү мөмкинлеген юк итә. Саба гигиена һәм эпидемиология үзәгендә бөтен төр инфекция очракларының төгәл исап-хисабын алып баралар. Нәкъ менә грипп очраклары әлегә теркәлмәде диләр биредә. Сөенергә иртәрәк, авыручыларның пик ноктасы гыйнвар-февральгә туры килә икән. Безнең бу сезонда дибез инде без грипп вакытын 448 аеру очрагы теркәлде. Грипп белән авыртучылар саны безнең быелга әле теркәлмәде.
Ул безнең лаборатория подтверждениеларсыз куелмый инде. Андый очраклар бездә быел юк. Грипп үзенең төрле дәрәҗәдәге өзлегүләре белән, бигрәк тә балалар, йөкле ханымнар, олы яшьтәгеләр өчен куркыныч. Һәм бу диагноз бары тик лаборатория юлы белән генә ачыклана. Районда көчле вирус инфекция белән авыручылар саны көз айларында ук теркәлә башлый. Бу көннәрдә алар тагын да арткан. Гриппте без лабораторный подтверждение булганнан соң гына куябыз инде. Һәм менә бүгенге көнгә ел ахырыннан теге ай белән чагыштырганда инде бүген бу атнада, узган атнада ОРВИ белән острый респираторный вирусный инфекциялар белән авыртучылар саны артты. Элекке атнада ул 33 булса, бу атнада 63 авыртучы булды һәм аның күбесенчә 49, менә шу 63-нең 49-ы балалар. Күбрәк балалар авырта инде. Район халкына гриппка каршы прививка ясау эшләре узган елның августыннан декабрь аена тикле дәвам итә. Һәм аны барлыгы 14840 кеше кабул итә. Төп халык санына карата бу 45%ка тигез. 14840 кешегә ясалган прививка. Һәм шуны әйтәсе килә, кайсы бер кешеләр теләп ясата, кайсы берсе инде ясатасы килмичә ясатмыйлар инде. Кайсы ясатканнан соң тагын да катырак авырттык дип әйтүчеләр дигән була. Шуны әйтәсе килә, ул прививка ясаткан кешедә авыртырга мөмкин грипп белән. Но авыртса да алар прививка алган кеше, алар уже җиңелрәк кичерәләр һәм аларның өзлегүләре булмый. Шуңа күрә прививка ясауны тәкъдим итәбез, но быел уже менә көзге чорда була инде уже икенче сезонга ясала инде анысы. Хәзер инде бу ОРВИ артты дип әйттем бит инде һәм грипп чордаган башлана. Быел елдагыча грипп 3 төрле вирусы көтелә инде һәм ул грипп А 2009 елда булган ул грипп. Аны халык телендә дуңгыз гриппы дип әйтелде инде, ул быел дагы көтелә. Һәм икенче төрле грипп А тоже ансы гонконгский грипп дип әйтелә инде. Һәм грипп Б дагы көтелә. Резида Фаттахова әйтүенчә, авыру 1-2 сәгать эчендә генә барлыкка килми. Инфекциянең инкубацион чоры бар. Ул гадәттә 1-2 тәүлекне тәшкил итә. Кешедә авыру билгеләре ачык сизелмәсә дә, үзен начар хис итә башлау белән ул тирә юнендәгеләргә вирус тарата башлый. Нәтиҗәдә аның белән бер бинада яки янәшәдә булган кешедә авыру йоктыра. Собада яшәүче Сәгъдия апа да каты авырттым, кешедән генә йокты ди. Авырттым инде сал җиткереп, шулай итеп. Шуннан инде сироплар эчтем, дарулар эчтем инде. Гәрчисләр куйдым инде. Менә шулай итеп 15 көнгә хәтле бар да, менә әле тамакты безрәк кытыклап тора әле. Менә шу. Прививка ясаткан идегезме? Юк, ясатмаган идем. Өйгә килеп ясаучы булмады, больницага төшеп йөрмәдем бит инде, йөрмибез инде ул кеше инде. Ясатмаган идем. Баш авыртты, җүтәл бик каты булды инде. Температура. Грипп һәм көчле вирус инфекция авыруларыннан саклану өчен шәхси гигиена таләпләрен үтәү дә бик зарури. Кулларыгызны еш һәм сабынлап юыгыз. Битне кул белән сөртеп алудан сакланыгыз. Витаминнар эчәргә, күбрәк яшелчә, җиләк-җимеш ашарга киңәш ителә. Иммунитетка эчәклек микрофлорасының сәламәт булуы да тәэсир итә. Шуңа әче сөт ризыкларын ашау кирәк. Кеше күп булган урыннарга барган очракта үзегезнең дә, балагызның да борынына интерферон препараты тамызу да инфекция эләктермәс өчен ярдәм итәр. Һәр милләтнең үз гореф-гадәте, йоласы, дини бәйрәмнәре була. Ә менә православие дине вәкилләре өчен гыйнвар айы бәйрәмнәргә аеруча бай. 19 гыйнвар Хаш-Ману, ягъни крещение көне. Бәйрәм алды кичендә һәм бәйрәм көнне ширкәүләрдә гыйбадәт кылу һәм суны изгеләндерү йоласы башкарыла. Крещение суы сихәтләндерү көченә ия. Хәтта бу көнне гадәти чишмәләрдән дә изге су ага дип ышаналар. Шулай ук бу көнне буа, елга, күлләрдә бәки ясап су кыйыну йоласы да үткәрелә. Без шушы көннәрдә районыбызның Кырбаш авылында булып, бәйрәмгә әзерлек эшләре белән танышып кайттык. Шәмәрдән авыл җирлегенә караган Кырбаш авылы табигатьнең иң матур почмагына урнашкан. Монда татарлар, руслар һәм керәшен татарлары милләт-ара дуслыкны саклап, бер-берсенең гореф-гадәтләрен хөрмәт итеп гомер кичерә. Авылда барлыгы 62 кеше яши.
Хаш ману бәйрәменә дә алар бердәм әзерләнә. Христианнарның Изгеләр чишмәсе авылдан шактый еракта, тимер юлның икенче ягында. Урман кырыеннан кар ерып 2 чакрымга якын араны үтәргә кирәк. Ләкин чишмәнең үзенә килеп җиткәч, бөтен арганлык югала. Мондагы матурлык, тынычлыкка хайран каласың. Чишмәнең тарихын төгәл генә белүче кеше юк. Шулай да олы яшьтәге авыл апалары аның бик борынгы икәнлеген әйтә. Бу чишмә менә безнең әниләр әйтә торганнар изге чишмә дип. Чишмәне. Безнең әни 1905 елгы менә аңырчыда чишмә булган инде ул. Һаманда бар. Изге чишмә булгач ул бетмәгән. Хәзер менә тагыдагы яңарттылар, рәхмәт. Нигә? Главабызга, үзебезнең священникка, батюшкага инде. Бик зур рәхмәт. Бәләкәй вакытта шушы чишмәгә чиләк киянтә белән киләдер без суга. Шушыннан ташыдык суны. Кыш көннәре юк инде, җәй көне шушында чишмәгә киләдер. Бикләнмәде чишмә. Шул изге чишмә булганга күрә шулай бикләмәгәндер инде ул. Рауза апаның әтисе мусульман диненнән, әнисе крәшин татары булган. 30 ел элек иләрендә янгын чыкканнан соң алар Шәмәрдән авылында йорт төзей. Бәйрәм көнендә авылдашлар, туганнар белән кунакка йөришәбез, изге су алып кайтабыз, ит бәлешеп пешерәбез ди. Сәламәтлеге яхшы булганда һәр елны бәкедә изге суга чумып ала. Еракларга да бардым. Нигә Мур ягына бардык. Онда дагы суларга кирдем. Киргән вакытта гына әзрәк салкынча шикелле. Чыккач бик рәхәт. Шундый чумып баштанлык чумдым. Нәмдә дә баралар, барган ниләр безнең белән. Автобус белән батюшка алып барды безне. 5 сутка барып кайттык, 5 суткада. Бәйрәм алды кичендә һәм бәйрәм көнне чиркәүләрдә гыйбадәт кылу, суны изгеләндерү юласы башкарыла. Аруландырылган су көчле давалау үзлегенә ия. Ул ел буе бозылмый, саф кала. Шуму өчен бу чишмәдә махсус бәки ясалган. Шәмәрдәннән изге атакай Артемий Петров суны аруландырып, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев аның төзеклеген, юлларның чисталыгын тәэмин итеп тора. Христиан динендә булучылар Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнехановка күрсәткән ярдәме өчен шиксез рәхмәтле. Шәмәрдәннән Татьяна һәм Елена Беловалар чиркәү хорында иң моңлы җырлаучылар. Үз диннәре өчен алар җан атып яшиләр. У нас началось это строительство в 2017 года по благословению батюшки и благочинного нашего. То есть нам предоставила эта администрация, насколько я знаю, если я, конечно, не ошибаюсь, то есть глава нашего района. Потом вот у нас в этом строительстве замешаны очень много молодежи. То есть они стремительно к этому шли. То есть они даже после работы начинали вот с этой вот, начиная лестницы, начиная тут все чистить, с родника. То есть это очень была такая тяжелая, я скажу вам, работа, нелегкая. Это вот даже у нас был случай, представляете, когда спускали сюда вот дрова вот, и вот эти вот все арматуры, у нас машина, который был за рулем, не помню, то ли парень, он съехал вниз сюда. И с ним, представляете, и в окно все вот это врезалось, а с ним ничего не случилось. Это опять-таки по благодати Божией. Здесь очень много чудес вот было при строительстве, при начинании вот этого все. Наш приход в честь иконы Казанской Божьей Матери у нас службы каждую неделю. То есть, не считая праздничных, праздничные это бывает среди недели, а так у нас каждую субботу, каждое воскресенье, в субботу в 15:00, а воскресная у нас в 8:00 утра. Прихожан стало очень много, подтягиваются и молодые, и даже сейчас мусульмане очень многие принимают крещение, приходят, подтягиваются. Сейчас у нас началось уже вот с прошлого года строительство нового храма. У нас появился спонсор хороший. Где строится новый? Храм строится на территории церкви, рядом. Шамардане. Шамардане, да. И цокольный этаж уже подняли, строительство пока остановили. То есть начнутся работы, вот как вот потеплеет, в мае, в июне уже начнутся дальше работы. Но также мы прихожане, жертвуем. Спонсор у нас
очень хороший Виктор Михайлович. У нас он работает в Татмедагро руководителем. Вот. Опять по благодати Божией Господь нам направил. Заступница усердная, Матерь Господа Вышнего, за всех молишь и Сына Твоего, Христа Бога нашего, и всем творишь спастися, в державный Твой покров прибегающим. Всех нас заступила, Госпожи, Царицы и Владычицы, и же напастях и скорбях и болезнях опремененных грехи многими, предстоящих и молящихся Тебе, умиленную душою сокрушенным сердцем, пред пречистым Твоим образом со слезами и невозвратно надежду имущих на Тя, избавления всех зол, всем полезное даруй, и вся спаси, Богородица Дева, Ты боиси божественный покров рабом Твоим. Кырбашлылар һәр бәйрәмне җиренә җиткереп уздыра, мөселманнар да, христианнар да бергә. Катнаш никахларының күп икәнлеге дә ачыкланды. Надежда Черненко авылда клуб мөдире вазифасын башкара, халыкны бергә туплап, очраштырып торучы да ул. 27 пропискада 62 кеше яши. Төрле милләт инде, татары да, керешен дә бергә бердәм яшибез. Бөтен бәйрәмнәргә, чараларга, клубка киләләр. Бөтенесе күңел ача. Мин бик довольна авыл халкыннан. Иләр яхшылап җыештырыла, тәмле әйберләр әзерләнә. Бу бәйрәмне каршы алуның тагын бер кагыйдәсе. Роза Закиева гыйбадәт кылабыз ди. Дугаларны ул әнисе дәфтәреннән карап өйрәнгән. 57 елда шу авылда туып үстем. 17 яшьтән чыгып киттем. Казаннарда йөреп, менә пенсия чыккач та кайттым монда. Кайтканыма үкенмим, авылымны бик яратам. Буна бу чишмәгә дә сөенеп бетә алмыйбыз. Чишмәсе бар инде, аның килгән югы, менә хәзер суны арынландыргач, бу чишмәгә йөрибез инде. Киләбез, ераграк инде ул безгә. Без авылның теге башында торабыз. Менә шушы чишмә кырларын рәтләгән кешеләргә, булышкан кешеләргә барчасына да рәхмәт әйтәс килә. Атакайыбызга да шу суны аруландырганга бик зур рәхмәт. Суы тәмле, шифалы. Бик яратабыз. Бәйрәмне өйдә инде күп бәйрәмнәрне клубта уздырабыз. Рождестволарын даган. Клуб җитәкчебез Надя Михайловна бик күңел итеп алып бара бәйрәмнәрне. Бөтен ниләрен төбенә хәтле төшеп, бөтен булган өйнең бәйрәменең пешерә торган әйберләрен, бәлешләрне хәтле пешереп алып килә. 18 гыйнварда каләм белән тәрәзәләргә, ишек өсләренә, мунчага, кыю бурасына, абзар диварларына, һәр җиргә диярлек хач рәсеме ясала. Ул саклау көченә ия дип юрала. Тишекләрдән җеннәр кермәсен өчен шулай эшләнә. Ә кыенуның асылы саулык сорау. Кыенганда тазалыкка, саулыкка дип әйтергә, Аллаһыдан сәламәтлек сорарга кирәк. Суны эчкән вакытта да чын күңелдән ышану мәслихәт. Кандак и тропарь праздника поется только в крещенские праздники. И дата не меняется, она всегда 19 января. И в этот день поется этот праздничный тропарь и кандак. Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, троическое вися поклонение, родителя благосвидетельствующий Тебе, возлюбленного Тебя Сына именуя, и Дух в виде голубини, известно ваше словесие утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Явился и сильней вселенней, и свет Твой, Господи, знаменайся на нас, в разуме поющих Тя, пришел еси, явился еси, свет неприступный.
шушы барлык авылдашларымны, якын тирәдәге авылдагыларны, шәмәрдәннәрне, барысында христианнарны шушы крещение бәйрәме белән котлап үтәм. Барысына саулык, сәламәтлек, узын гомерләр, күкләребез аяз булсын, сугышлар булмасын, тынычлыклар булсын, ачлыклар булмасын, исән сау яшик. Иртәгә 19 гыйнвар көнне районыбызның христиан динендә булучылар Кырбаш авылындагы изге чишмәгә киләчәк. Сәламәтлеге начар булган кешеләргә бәкегә чуму мәҗбүри түгел. Дугалар укып, изге су белән битләрне юу да җитә диелә. Ходай бер, кайсы гына диннән булсак та, ул безне берләштереп тора. Всех православных христиан поздравляем с праздником Крещения! Ура! Саба районы Явылыштау мәдәният йорты директоры Гәүхәрия Әхмәтҗанова төп эшеннән тыш чәйник җыю белән шөгыльләнә. 1 елдан артык вакыт эчендә 130лап чәйникне музей өчен җыйган. Гөлшат Галиякбарова сюжеты әнә шул хакта. Чәйникнең туган иле Кытай. Балчыктан ясап, кара чәй пешерү өчен кулланганнар аны. Россиядә исә ул 17нче гасырда пәйда булган. Чәйникнең туганы самавыр исә соңра килеп чыккан. Кытай мәкаленә ышансаң, чәйник белән бергә йортка бәхет тә атлап керә ди. Шуңа күрә чәй яратучы татар халкы чәйник, самавырларга айрым ихтирам белән карый. Шуңа күрә Явлаштау авыл мәдәният йорты директоры Гәүхәрия Әхмәтҗанованың чәйникләр туплавы гаҗәп тә түгел. 2017-дә ремонт ясалды һәм шул вакытта менә безнең инде музей пишмагыбыз бар алдан кичкенә генә инде. Менә шул музейга да клубыбызның урта бер җиреннән урын бирелде һәм аңа матур итеп бүлмә ясалды. Монысы өчен инде җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Акташ төзелеш компаниясының генераль директоры Әхметов Газинур Габдуллаев улына бик зур рәхмәт менә аларның тырышлыгы белән безнең менә шундый матур музейбыз булдырылды инде. Әйе, минем генә өйдә түгел, авыл кешесендә бөтенсендә чәйникләр күп. Хәзер бит инде сервантларны бетереп киләбез өйләрдән, шкафлардан аларга урыннар буш итә. Шуңа күрә менә чәйникләрне инде тукталмый итем. Музейда 5 чәйнигебез бар иде. Моңарчада инде борынгы чәйникләребез бар иде. Туктале кешеләрнең шушы артык чәйникләреннән бер коллекция төзеп куярга була бит дигән уй кирде башка. Һәм менә шуннан соң шушы эшкә тотындык инде. Авыл кешесенә мөрәҗәгать иткәч, алар безгә үзләреннән арткан шу сервантлардан калган чәйникләрне бирә башладылар. Бик күп чәйникләребез җыелды. Аллаһка шөкер, менә 130га хәтле җыелган иде. Без монда инде 2 экземпляр, кайберләре 3 экземплярларын инде куймадык. Алып куйдык инде андыйлар, менә берешәр генә калды. Шулай итеп, монда 100дән артык чәйнигебез бар. Чәйникләрне коллекция төзибез дигәч бик теләп бирделәр инде. Менә иң беренче әйтеп китәргә кирәк. 5 чәйниккә өстәп үзем өйдән бик күп алып килдем. Аннан соң Күпмарадан туганнарым кайтарды. Авылдан Галимҗанов Ремзия апа бик күп бирде, Сабир Барагыйда апа бирде, Сөләйманова Гөлсәри ападан бик күп чәйникләр алдык, Газизуллина Лилия бирде чәйникләр, берничә чәйник инде. Аннан соң менә Зулхиҗапа Ахунова бик үзенчәлекле чәйникләр төшерде. Чәйник самавырлар һәр заманда да табын күрке булганнар. Чәйникне бүләккә дип тә бик яратып алабыз. Өйләрдә дә бүләккә алып килгән чәйникләр күп җыела. Гәүхәрия ханым да музейга аларны шактый туплап куярга өлгергән. Менә бу коллекциядагы иң борынгы чәйник бу инде 1935 елгы тирәсе булыр. Бу чәйник инде моны авылдашыбыз Минханова Сайма апа биргән иде, Сайма инде. Ул хәзерге вакытта исән түгел инде, мәрхүм. Сайма апа бу чәйникне Свердловскидан алып кайткан булган инде. Ул күпмедер еллар Свердловскида яшәгән һәм үзе белән әйберләрне алып кайткан чакта шушы чәйникне дә инде алып кайткан. Бик истәлекле чәйнигем, шушы Свердловскидагы рәхәт тормышларым искә төшә дип әйтә торган шушы чәйниген биргәндә дә шул сүзләрне әйтеп бирде миңа. Менә мин кеше саен шуны әйтәм үземдә. Менә шушындый үзенчәлекле чәйнигебез дә бар. Моны инде Күпмарадан Хайруллина Дулкыня апа безгә бүләк итте. Бу электр чәйниге. Шуннан да менә хәзерге тефальләргә шаган инде бу. Тефаль чәйник заманча дип әйтәбез инде без моны. Шуннан да монда чәй кайнатып эчеп караганыбыз бар. Без күреп ияләнгән чәйникләрдән тыш биредә бик кичкенәләре дә, бик үзенчәлекле формада булганнары да бар. Барысының да исемлеге бар. Кем безгә чәйник биргән, исемлекне алып барабыз. Моны Ахунова Зулхиҗапа бирде. Моны савыт дисәң дә, чәйник дисәң дә ошаган инде барысына да.
Менә шуннан да үзебез дә бик яратабыз коллекцияда бу чәйнекне. Монсын Марданова Гөлназ бүләк итте музейга. Монсы инде Мара кызы Мишабаш килене була бу. Кыз менә шундый сувенир матургына безнең коллекция барлыгын белгәч, безгә бүләк иткән иде. Һәр халыкның шәй ишүгә бәйле үз йолалары яши. Мәсәлән, хәзерге вакытта Япониядә махсус шәй йортлары да бар икән. Ничек кенә булса да, шәйгә бәйле нинди генә йолалар яшәсә дә, шәйнек табын күрке булып кала. Шушындый шәйнек тә бар әле. Татар халкы бит инде ул күбесе шәйне капкара итеп пешереп әзерләргә ярата. Монсы инде махсус шундый кешеләр өчен җайланган шәйнек дип уйлыйм инде мин. Менә рәхәтләнеп газда кайнатып алып була инде монсында шәйне. Музейга килгән кешеләр әйттеләр инде, менә Казакъстанмы шул якларда чокыр урынына менә шуларны куялар да, менә икән шәйне дип инде. Шуның өчен махсус, шуның өчен эшләнгән шәйнек бу дип инде. Шәй стиленең матурлыгы һәм горурлыгы самавыр. Шәй таралу металл эшкәртүнең тулы бер тармагын, самавыр төзелешен тудырган. Самавыр ине бизәп торган, аны көмештән, фарфордан, хәтта хрустальдан да ясаганнар. Явлаштаудагы музей күрке исә җиз самавыр. Ул Гәүһәрия ханымга зур гаиләле, әти-әниле балачагын искә төшереп тора. Менә бу самавыр да минем туып үскән йорттан алып килгән самавыр. Менә музейга кергән сайын миңа шушы самавыр бик күп хатирәләрне, үземнең балачагымны хәтерләтә. Шушы әти-әниле балачагымны дип төстәп куйым әле. Менә шу әти биргән иде бу самавырны, мин моны бик яратып кунаттым инде музейда. Кәнәфер ансамбленә йөрүче Резида ханым, без бу музей бүлмәсен бик яратабыз ди. Ул үзе җәй буе бик күп итеп төрлесеннән үләннәр җыя. Сихәтен, файдасын белеп кенә үлән шәйләр ясый. Иң тәмле шәй дип табигатьтә самавырда әзерләнгән шәйне саный. Шушы бүлмәдә бик күп булабыз, бик еш булабыз инде. Җырлап алганнан соң тамаклар кипкәч, шушы бүлмәгә кереп шәйләр эчәбез. Кыш көне хәзер салкыннар тиеп авыртулар күп инде. Шуңар күбрәк үләнле шәйләр эчәбез инде. Салкын тиеп авыртмасын өчен инде мәтрүшкә салабыз. Зәңгәр мәтрүшкә. Бу зәңгәр мәтрүшкә сезнең якларда үсәме? Үсә, безнең якларда тау кырыйларында, урманнарда бик күп үсә. Җәй көннәрендә чәчәк аткач, җыябыз аларны, җыябыз, киптерәбез әйбәтләп. Аннары шушы мәтрүшкә чәе янына хуш исләр бирсен өчен жасмин чәчәкләр кушалабыз инде. Жасмин буа үземдә үсә, чәчәк атып утыра җәй буе, шуннан җыеп киптерәм. Тагын файдасы булсын, организмнарга файдасы булсын дип, иммунитетлар нык булсын дип, иван чәй дә салып җибәрәбез. Иван чәендәге басу кырыйларында үсә, урман кырыйларында үсә, анда җәй буе җыеп, чәчәк аткач киптереп саклыйбыз инде. Шул көмер самавырын аның белән күбрәк табигатькә чыгабыз, җәй көннәрендә су буйларына төшәбез. Самавырлар куеп, балалар белән, аныклар белән җыелышып шәйләр эчәбез. Шәй татар халкының яраткан эшемлеге. Элек шәйне зур самавырдан кәсәләргә салып, каты һәм бик кайнар итеп эшкәннәр. Хәзер исә күпләр үлән шәйләренә өстенлек бирә башлады. Узган ел август айында район Ак калфак хатын-кызлар оешмасының чираттагы утырышы Явлаштау җирлегендә үткәрелде. Ә килгән кунакларга 7 төрле үләннән әзерләнгән шәйләр әзерләп тапшырганнар. Явлаштау авыл китапханәсе мөдире Тәгъзимә Галиева шәйнекләр кебек үк шәй ишүдә борынгыдан килгән йола һәм үзенә бер билгеле тәртипләре йолалары бар ди. Август айында безгә Ак калфак оешмасыннан Ак калфаклар килделәр. Менә шунда аларга менә шушындый 7 төрле үләннән торган шәйләр әзерләгән идек. Әле буларны инде без аларга күчтәнәч дип биреп тә җибәрдек дип әйтәсем килә инде. Менә әйтеп китим әле, монда инде безнең 7 төрле үлән тупланды. Монда инде юкә чәчәге һәм яфрагы бар, кызыл, менә кызыл инде кливер чәчәге бар. Аннары шия яфрагы бар, сары мәтрүшкә, аннары зәңгәр мәтрүшкә дигән бар, карлыган яфрагы, карлыганның үзендә киптереп салдык инде монда, менә бу кипкән карлыган һәм дә инде кипкән җиләк тә бар монда. Менә шулай итеп 7 төрле үләннән торган катнашманы әзерләдек. Татар халкының бит инде аның 7 белән бәйле мәкаләләренә бик күп 7 юл чатында дигән мәкале бар, әйтеме бар инде.
Аннары 7 кат үлчә, 1 кат кис дигән мәкаль бар инде. Шуңа күрә кешегә инде шушы 7 төрле үләннән ясалган шәй, әзерләнгән шәй дә салкын тигәндә файдасы булыр дип инде, иммунитетын ныгытыр дип, аннары үзенә өстәмә витаминнар алыр өчендә менә шушы 7 төрле үләннән торган шәй тәкъдим итә алабыз. Һәм кешемне әзерләп биргәч инде бик яратып эчә, бик тәмле була. Евлаштау мәдәният йортындагы музей, андагы шәйнек, самавырлар үткәндәге төрле хатирәләрне һәм истәлекләрне яңарта. Шуның белән дә ул җанга якын, кадерле. Ә киләчәк буын турында уйласак, билгеле, заманча технологияларда кирәк булачагы бәхәссез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.